Шулай ук шуннан ерак булмаган җирдә бер монастырь бар иде. Ул гыйбадәтханәдә бер галим рахиб бар иде. Бахира диләр иде. Ул ахыр заман пәйгамбәре киләсен элекке пәйгамбәрләрнең китапларыннан укып белгән иде. Күп тәҗрибәле рахиб булып, аны хезмәтендә ничә рахиблар бар иде. Бу вакыйганы Бахирага хәбәр иттеләр. Бахира шунда ук гыйбадәтханәсеннән чыгып, каруан туктаган урынга килде. Корыган агачның яшәреп, яфрак ярганын һәм кыю суы ишелгәнен үз күзе белән күрде. Яна кире әйләнеп монастырьга кайтты. Һәм каруан халкын кунак итәр өчен ашлар хәзерләтте. Аларны кунакка дәште. Барчасы килделәр. Ләкин хәзрәти Расул саллаллаху алейхи ва сәлям әмин, ягъни ышанычлы кеше булганга, аны әйберләрне сакларга калдырдылар. Бөтенесе утырышкач, Бахира аларның йөзләренә берәм-берәм күз салып торды. Араларында пәйгамбәрлек галәмәте булган кемсәне күрмәде. Китапта күргән галәмәтләрне һич берәү дә тапмады. Сездә башка йөкләрегез янында берәрсе калмадымы дип сорау бирде. Әбу Җәһил дәррәү генә әйтеп куйды: "Я рахиб, кунак итәргә тиешле кеше калмады. Монда килерлек мөхтәбәр кеше юк" диде. Рахиб тагын кабат әйтте: "Ай-һай, сездән берәрегез анда калган булмагае." Әбу Җәһил җавап буларак: "Ялланып эшләүче ятим бер малай әйберләребезне саклап калды. Шуннан башка кеше калмады" диде. Бахира әйтте: "Әлбәттә, аны да алып килергә кирәк" диде. Шул рәвешле кешегә кушып, Мөхәммәд саллаллаху алейхи ва сәлямне китерделәр. Бахира пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлямне күреп, сизгерлек белән белде ки, пәйгамбәр булачак кеше шушыдыр. Исеме ничек дип сорады. Мөхәммәд диделәр. Китабында күргән пәйгамбәрлек галәмәтләрен нәкъ бу Мөхәммәдтә тапты. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлямның аягына егылып, ике күзеннән яше шишмә кебек акты. Һәм шәһадәт бармагын күтәреп иман китерде. Мөселман булды. Шуннан соң карван халкына әйтте: "Ни изгелектер вә ни дәүләттер сезләргә. Ахыры заман пәйгамбәре белән юлдаш булып, аның йөзен күрергә ирештегез. Әгәр сезнең арагыздан аның туганнары вә дуслары булса, аны дошманнан һәм явыз күзләрдән сакласын" дип васыят кылды. Бахираның бу хәлен күргәч, аның сүзләрен ишеткәч, Әбу Җәһилнең йөрәгендә дошманлык уты кайный башлады. Йөрәге пәрә-пәрә булды. Кайгыдан эчләре янды. Ул Бахирага: "Картлыгың сәбәпле синең гакылың калмаган. Гакылдан шашкансың. Синең сүзеңдә игътибар юктыр. Бу Мөхәммәд бер ятим ялчыдыр. Бер хатынга эшкә кирип, карванга ияреп барадыр. Пәйгамбәр була имеш. Кеше ышанмастай сүзне әйтәсең" дип әйтте. Шул вакыт Бахира аңа җавап итеп: "Җәүһәрләр ичендә иң кыйммәтле булганы да ялгыз ятим булган энҗе бөртегедер" диде. Шулай ук: "Син үзең кем буласың? Ни исемле? Сиңа кем диләр?" Әбу Җәһил: "Мин фәлән атлымын" дип үзен тәгъриф кылганда, Бахира баш шайкады һәм: "Тик тор, тик тор. Белдем кем икәнеңне. Син Әбу Җәһилсең. Сиңа җавап дәшмәүдер" диде. Әбу Җәһилнең йөне кабарды, ите тиресенә сыймады. Шул рәвешле моннан соң карван исә йөкләрен төяп юлларын дәвам иттеләр. Көннәрдән бер көнне юлда барганда көтелмәгәндә күрделәр ки, каршыларында зур гына бер аждаһа пайда булды. Яна карван куркып артка чигенә башлады. Шул вакыт Әбу Җәһил пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлямнән мыскыллап көлде. "Я Мөхәммәд, инде бүген сихер кылырга кулыңнан килсә, аждаһаны сихерлә" дип әйтте. Шулай итеп ул аны түбәнсетергә теләде. Ләкин хәзрәти Расул саллаллаху алейхи ва сәлям аның сүзенә җавап бирмәде. Ул туп-туры юлын дәвам итеп, аждаһага якын килде. Аждаһа да башын иеп: "Әссәламу алейкум, Мөхәммәд" диде. Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва сәлям аждаһаның сәламын алды һәм әйтте: "Безнең юлыбызга каршы төшүеңнең максаты нидер?" диде. Аждаһа әйтте: "Я Хәбиб Рабил Галимин, мин җин тәифәсеннәнмен. Сезләрдән шәфәгать өмет итеп килдем.
Югыйсә минем теләгем сезләрне һәлак итү түгелдер, диде. Шуннан соң хәзрәти Расул саллаллаху алейхи ва сәлям мөбарәк кулы белән ишарә кылды. Аждаһа да пайгамбар саллаллаху алейхи ва сәлямның сүзенә буйсынып, шундук үз юлына китте. Караван халкы моңа бик шатланды. Әбу Җәһл бу хәлне күреп караван халкына әйтте: Мөхәммәднең сихре баштан ашты, аждаһаны да сихрләде, диде. Моннан соң шәһәргә барып җиттеләр. Сатасы әйберләрен күп файда белән саттылар. Мәккә тарафына кайтырга чыктылар. Мәккәгә якынлашкач, Мәйсәрәгә Хәдичә радиллаһу анха шулай боерган иде. Хәзрәти Расул саллаллаху алейхи ва сәлямне Мәккәгә иң алдан җибәрде.